Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Олсун Нуриева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Сезонлы җинаять. Шәһәр судында велосипед урлау буенча эш каралды. Как я был в нетрезвом состоянии, я точно прям все досконально не помню. Белемле меңне егар. Әлбәттә тоталь диктант яздылар. Миңа ошады, анда уйлыйсың, бармы анда запятая, юкмы шуны. Катнашырга миңа бик ошады, бик интересно булды. Зур сугышның кичкенә каһарманнары. Азнакайда пионериягә багышланган чара узды. Бүген без менә шушы 6 Советлар Союзы герое булган пионер геройлар белән бергә бөтен илебезнең балаларының тарихын балаларга күрсәтергә теләдек. Велосипед урлау актуаль сезонлы җинаятләрнең берсе. Караусыз калдырылган милек җинаятьчеләрне җиңел табыш булуы белән җәлеп итә. Бигрәк тә торак йортларның подъездлары янында калдырылган әлеге транспорт чараларын урлау киң таралган. Мондый очраклар Әлмәтендә читләтеп үтми. Шәһәр судында Россия Федерациясе җинаять кодексының 158-нче маддәсе урлау буенча эш каралды. Судебное заседание закрыто. Узган елның сентябрь башында Әлмәт кешесе күп фатирлы йорт яныннан узганда Варма маркалы велосипед булган металл корылманы күрә. Андагы тишек аша беркем күрмәгәндә транспорт чарасын ала һәм аның белән шәхси максатларда идарә итә башлый. Үз гамәлләре белән ул 12 000 сумлык матди зыян китерә. Тикшерү барышында гаепләнүче кылган гамәлен таный һәм зыян күрүчегә урланган велосипедны кире кайтара. Шулай итеп, Россия Федерациясе җинаять кодексының 158-нче маддәсенең 2-нче части Б пункты буенча хөкем ителүче аңлы гамәлләре белән җинаять кылган. Чит кешенең милкен саклау урынына үтеп кереп, гражданинга зур зыян китереп, законсыз рәвештә транспорт чарасын үзенә алган. Берникадәр вакыттан соң гаепләнүче Стерн маркалы велосипед урлый. Бу юлы ул баскыч мәйданчыгында булган транспорт чарасын үзләштерә һәм җинаять урыныннан кача. Зыян күрүчегә 10 000 сумлык зыян китерә. Тикшерү барышында гаепләнүче гаебен таный һәм зыян күрүчегә урланган велосипедны кире кайтара. Судта гаепләнүче исерек булуын, шуңа барлык детальләрне дә хәтерләмәвен сөйли. Как я был в нетрезвом состоянии, я точно прям все досконально не помню. Шахитлар килмәү сәбәпле бүген карар игълан ителмәде. Эшне карау буенча киләсе очрашу 13 май сәгать 9-га планлаштырылган. 5 апрельдә 21 тапкыр бөтен дөнья буенча тоталь диктант акциясе узды. Әлеге чара кысаларында 50 ил халкы үзенең белем дәрәҗәсен тикшерә алды. Диктантта Адымнар Әлмәт гимназиясе коллективы да катнашты. Бу хакта тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында. Рука не устанет, голова тоже сильно не напряжется, если правила знаете. Поэтому вы готовы? Да. Ну, значит, поехали. Быелгы диктант темасы Арктикада диңгез сәяхәте. Аны Адымнар гимназиясендә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, журналист Анастасия Вакатова алып барды. Текстта сүз сәяхәт турында бара. Язучы юлында Арктиканың төрле хайваннары очрый. Экспедиция барышында экипаж начар һава торышына каршы көрәшә. Ләкин сәяхәтчеләрнең барлык бурычларына карамастан экипаж тиешле юнәлештә идарә итә һәм ачык диңгезгә чыга. О путешествии в Арктику. Это очень такой текст, мне понравился, он был интересным, запоминающимся. Миңа ошады, анда уйлыйсың, бармы анда запятая, юкмы шуны. Катнашырга миңа бик ошады, бик интересно булды. Рус теле буенча мәктәп программасын искә төшерү максатыннан акциядә әниләр дә катнашкан. Наталья Швыркова сүзләренчә, тулаем хаталар җибәрмәсә дә, тыныч билгеләрен дөрес куюда шик туган. Знаете, так волнительно. Бик дулкынландыргыч, мәктәпне күптән тәмамладым, рус теле диктант белән күптәннән очрашмадым. Мин мондый акцияның узуын һәрвакыт белә идем. Монда миңа уникаль мөмкинлек туды. Я всегда слышала, что ежегодно он проходит. Это было очень интересно. И не было прям вот такого позыла, что можно сходить. А здесь прям у нас уникальная возможность. Елена Кириллова рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Бүген ул тоталь диктант кураторы. Элегрәк акциядә язучы буларак та катнашкан.
Это не ЕГЭ, где мы натаскиваем. Бу бердәм дәүләт имтиханы түгел. Монда гади рус теле кагыйдәләрен белергә кирәк. Бу бик мөһим чара. Әле әти-әниләрдә катнашса иде күбрәк. Хәзерге вакытта рус телендә дөрес язу бик кыйммәтле. Вместе с детьми писали их родители. Быть грамотным – это модно. Мондый чаралар ел дәвамында берничә тапкыр уза. Рус телендә диктант язудан тыш, теләге булганнар үз белемнәрен ана телендә дә сынап карый ала. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 1945 елның 8 апрелі Бүйік Ватан сугышының 1387 көне. Тарих битләренә ұшушы үлкен лейтенант Михаил Девитаев батырлыгы белән кирип кала. Якташыбыз Свинемюнда лагерында фашистлар әсирлегендә булган вакытта немец аэродромы янында эшли. Ул башка 9 әсир белән бергә дошманның Хейнкель 111 бомбардировщигына утырып качып китә ала. Өстәвенә совет разведкасына файдалы булган материалларны да тапшыра. 3-нче Беларусь фронты гаскәрләренең Кёнигсбергтагы сугышлары белән кирип калган. 2-нче Украина фронты гаскәрләре исә бу вакытта Братиславадан төньяк-көнчыгыштарак һәм төньяктарак Чехословакиядә уңышлы һөҗүм алып бара. Марава һәм Дунай елгаларын кичеп берничә плацдарм алалар. Бу көнне 3-нче Украина фронты гаскәрләре Вена тирәсендәге берничә эре торак пунктны ала. Венаның көньяк һәм көнбатыш өлешләрендә Арсеналны, көнчыгыш, көньяк һәм көнбатыш вокзалларны ала. Кызыл байраклы Балтык флоты авиациясы Данцинг бухтасында Франкен транспортын, Ганс Альбрехт Ведель кораблен Инка транспортын батыра. Авиация крейсерга, эскада мина йөртүчесенә, миноносецка, дошманның берничә транспортына һәм каравыл корабларына җитди зыян сала. Бу көнне барлык фронтларда фашистларның 54 танкы һәм үз йөрешле орудиясе юк ителә. Һава сугышларында һәм зенит артиллериясе уты белән дошманның 28 самолеты бәреп төшерелә. Бөек җиңүгә 31 көн кала. Ознакайда пионериягә багышланган зур сугышның кечкенә геройлары дип исемләнгән чара узды. Бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елы кысаларында узган очрашуны балалар иҗаты үзәге һәм мәгариф бүлеге оештырган. Теманы Эльмира Шәрифуллин дәвам итә. Шәһәрнең балалар иҗаты үзәге залында төрле елларда пионер оешмаларында актив эшчәнлек алып барган ветераннар, мәктәп укучылары, педагоглар җыйналды. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Мин дә чын күңелемнән шушы улы бәйрәмне, патриотик бәйрәмне, иштәлекле бәйрәмне оештырган үзебезнең мәгариф идарасына, үзебезнең кызларыбызга рәхмәтемне әйтәм. Үзебезнең ветераннарыбызга зур рәхмәт әйтәм. Без инде пионерларны бер вакытта да онытмыйбыз. Аның туган көне 19 май. Ел сайын без инде Ленин бабайның туган көне бу елда Алла бирсә, пионерия туган көнгә улы чаралар тагын да булыр. Әлеге очрашуның максаты ватаныбыз сакчылары, геройлары хакында яшь буынга җиткерү ди мәгариф музее җитәкчесе Наилә Шәяхмәтова. Безгә җиңү көнен якын айткан балалар, укучылар, пионерлар турында иде. Бүген без менә шушы 6 Советлар Союзы герое булган пионер геройлар белән бергә бөтен илебезнең балаларының тарихын балаларга күрсәтергә теләдек. Хәзерге буын укучылары, хәзерге буын кешеләре белсеннәр иде, бигрәк тә балалар белсеннәр иде. Менә үзләренең кебек яшьтәге балаларның нинди батырлыклар эшләгән, үзләренең гомерле бәреләре бәрабәренә гомерләрен салганнарын. Кичәгә килгән кунаклар арасында күп еллар мәктәптә тарих фәне укыткан, партоешмада хезмәт куйган, пионерлар хәрәкәтен җитәкләгән Хәндәсә Ганиева да бар. Пионерская организация. Пионер оешмасы, пионер эшләре, алар миңа бик таныш. Мин үз һөнәрем буенча укытучы. Педагогика институтын тәмамладым. Һәм бездә пионер оешмасында практика узу мәҗбүри иде. Мин үз вакытында пионер лагерьларында баш пионер вожатый булып эшләдем. Пионер вожатый в пионер лагерях. Бүген без ул елларга кабат әйләнеп кайткандай булдык. Тарихи үткәнне онытырга ярамый ди Хәндәсә Ганиева. Пионеров, этих юных пионеров. Кулларына корал тоткан, партизан отрядларында катнашкан һәм катнашып кына калмаган, хәтта каһарманлык күрсәтеп тә, үз вакытында Советлар Союзы геройлары булган яшь пионерларны күрсәттеләр. Алар чын батырлар. Бу безнең тарих һәм бу пионерларның гамәлләре, ватанны саклаучылар. Минем уйлавымча бик яхшы чара һәм ул тирән
белән эз калдырды. Әлбәттә, сугышта балалар йөзе түгел, әмма Бөек Ватан сугышы хакында пионерларның гамәлләре, ул ватанны саклау, ул үз җиреңне ярату, бу ватанга мәхәббәт дигән сүз. Есть любовь к своей земле. Это есть любовь к родине. Сәхнә түреннән пионерияның атрибутлары, речевкалары күрсәтелде, батырлык үрнәкләре хакында чыгышлар тәкъдим ителде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. 7 апрель Рәсәйдә су асты көймәләрендә хәлак булганнарны искә алу көне. Бу уңайдан Әлмәттә хәлак булган диңгезчеләрне искә алу митинг узды. Кузнецов һәйкәле янына җыелганнар 36 ел элек су асты көймәчләре белән булган фаҗигале вакыйганы исләренә төшерделәр. Мың 1989 елның 7 апрелендә Комсомолец су асты көймәсенең соңгы чыгуы була. Норвегия диңгезенә ерак сәяхәт корабльдә янгын чыгу белән тәмамлана. 1020 метр тирәнлеккә төшә алган һәм искиткеч техник характеристикларга ия булган Комсомолец корабленең бортында янгын чыгу сәбәпле 42 су асты диңгезчесе хәлак була. Янгынның сәбәбе бүген дә ачыкланмаган. Фаҗига турында Кузнецов һәйкәле янында җыелган халык та искә алды. 7 апреля – День памяти моряков. 7 апрель хезмәт бурычларын үтәгәндә хәлак булган су асты көймәләре диңгезчеләренең искә алу көне. Митинг 1995 елдан бирле барлык диңгезчеләр истәлегенә үткәрелә. Бу матәм көне. Без хәлак булганнарның барысын да хәтерлибез. Памяти всех моряков, погибших при исполнении служебных обязанностей. Очень траурная дата. Мы все помним их, кто погиб. Су асты флоты илебез оборонасының нигезе дисәк тә хата булмас. Аларда хезмәт итү горурлык кына түгел, ул һәр ир-егеттән тәвәккәллек тә, батырлык та сорый. Шуңа да карамастан контракт буенча су асты көймәләре экипажында хезмәт итү актуальлыгын югалтмый. Катнашучылар арасында Әлмәтле Роберт Андреев та бар. Ул Тын океан флотында хезмәт иткән. Запастагы диңгезче үзе хезмәт иткән карапның хәзер Тын океан төбендә горур ятуын искә төшерә. Күп кенә безнең моряклар үзләренең яшь кенә егетләр шул хәрби хезмәт вакытында аларның гомерләре өзелде. Диңгез төбеннән кайтмадылар. Подводникларга түгел, надводникларда шундый фаҗигале үлемнәр белән үлгән безнең моряклар бар. Менә шушы күңелсезлекне датаны без бүген 7 апрель көнне билгеләп үтәбез. Митингта мәктәп яшендәге балаларның катнашуы очраклы түгел. Оештыручылар әйтүенчә, балалар кичкенәдән үк ватан алдындагы бурычларын үтәгәндә фаҗигале рәвештә хәлак булган кешеләр турындагы мәңгелек хәтерлек күреп үсәргә тиеш. Митинг ахырында җыелучылар Кузнецов һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Морская гладь возьмет печаль, которой нет конца у близких. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт физик культура күллияты студентлары атнаны файдалы һәм күтәренке кәеф белән башладылар. Ел сайын 7 апрельдә билгеләп үтелә торган сәламәтлек көне кысаларында студентлар терең кур һәм масса күләм йөгерү үткәрде. Халыкара дата үз сәламәтлеген өчен шәхси җаваплылык кирәклеген искә төшерә һәм сәламәтлек саклауның глобаль проблемаларына игътибар итә. 2025 елда бәйрәм сәламәт тормыш башлау, имин киләчәк нигезе девизы астында уза. В здоровом теле, здоровый дух. Самое главное у нас богатство в нашем мире – это здоровье. Как вы все понимаете. Әлмәт физик культура күллияты студентларын тәрәзә артында яңгырдан кала көнне үзләре турында кайгырту теләге дә уята. Һава торышына карамастан барлык курс студентлары кураторлары белән бергә бер зур гаилә кебек сәламәтлекләрен ныгыту үстендә эшләргә уйлыйлар. Мы решили провести его. Без халыкара сәламәтлек көнен бөтен күллият белән үткәрергә булдык. Бирергә кураторлары белән бергә 1-нче курстан алып 4-нче курска кадәр студентлар җыелды. Сәламәттәндә сәламәт рух безнең заманда иң мөһиме сәламәтлек дигән фикердәбез. Шулай ук безнең чара 1 май эстафетасына әзерлектә булып тора. И также наше мероприятие – это подготовка к будущей первомайской эстафете.
Сәламәтләндерүче Теренкур сәламәтлек көннең беренче өлеше булды. Катнашучылар күллияттән алып Радищев, Советская урамнары чатына кадәр спорт адымнары белән бардылар. Озак һәм бәхетле яшисе килсә, һәр кеше иң беренче чиратта үзенең сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Студентлар шулай дип уйлый. Я профессионально занимаюсь легкой атлетикой. Мин профессиональ рәвештә җиңел атлетика белән шөгыльләнәм. Биеклеккә сикерәм. 2 шәхси рекорд та куйдым. Минем уйлавымча, спорт ул һәркемнең тормышының зур өлеше. Иртәме соңмы бөтен кешегә дә спорт белән якыннанрак танышырга туры килә. Сәламәтлек зур байлык, һәм аны саклаган кеше гел бәхетле була ала. Всем приходится рано или поздно приходить к этому. Даже чтобы просто держать себя в форме. Кирилл Башкиров та сәламәтлекне саклау һәм ныгыту һәркемнең кулыннан килә торган эш дигән фикердә. Я занимаюсь футболом, и спорт, я считаю, это жизнь. Здоровье укрепляет и все остальное. На правой стороне от каскада до мечети, до Деканевче. Огибаем Деканевче, обратно возвращаемся также по левой стороне уже каскада. Сәламәтләндерүче Теренкур масса күләм йөгерешкә күчте. Йөгерүчеләр, балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге артыннан йөгереп китеп, Деканевче территориясе янында борылдылар һәм алга таба йөгерүләрен дәвам иттеләр. Барлыгы аларга 3 километр юл әзерләнгән иде. Спорт бәйрәме төркемнәрне төрле номинацияләрдә бүләкләү белән тәмамланды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучәлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.